Бүген, 3 февраль көнне, Татарстан Республикасының премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Шейхразыев Васил Хәптелхаяс улының 60 яшьлек юбилее. Сезнең искиткеч тырышлыгыгыз, эшегезгә карата булган мәхәббәтегез, сыкландыргыч талантыгыз, көчле рухлы һәм ярдәмчел булуыгыз тирән ихтирам хисе уята һәм безнең барыбыз өчен дә үрнәк булып тора. Татарлар штабы исеменнән сезне бу олуг юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Сезгә озын гомер, саулык, сәламәтлек, тормышыгызда ак бәхетләр, эшегездә зур уңышлар һәм язгы кояш нурларыдай аяз көннәр телибез. Сезнең олы тормыш тәҗрибәгез һәм югары дәрәҗәдәге һөнәри белемегез куелган максатларга ирешергә юл ачсын һәм татар халкының үсешенә, чәчәк атуына ярдәм итсен. 60 яшьлек юбилейгыз котлы булсын. Бәхетле булып байлы күрмә, сагышларга уралма, туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле булып байлы күрмә, сагышларга уралма. Иң беренчесе рәхмәтемне белдергәннән соң мин теләр идем һәрбер кешегә, татар кешесенә, бүтән милләт кешесенә бәхет, гаилә бәхете. Әгәр дә кеше гаиләдә бәхетле була икән, аның эше дә уңган була, кәефе дә әйбәт була. Алар белән сөйләшергә, кулга кул тотып эшләргә дә була. Шуңа күрә барыбызга да безгә гаилә